Сәяхәтче кайткан. Нинди сәяхәтче? Безнең Камилә чит телләр өйрәнә. Мөмкинлек чуга берәр илгә барып кайта. Инде күрмәгән иле шәһәре калмады. Татарлар дөрес әйтә. Телләр белгән, илләр гизгән. Күрегез әле моны. Мәкалләр белән генә сөйләшә. Камиләне ишек янында тотма инде диләр. Камилә, әйдә, мактап йөрисең. Сезне мактамыйча булмый. Ә нинди бәйрәм? Дүшәмбе. Камилә, ничек анда Берлинда хәлләр? Шәп кызлар, миңа бик ошады. Фотоларны алып килдем, шәйдән соң карарбыз. Син булган шәһәрләр шулай күпме? Бик күп түгел инде. Кызлар бераз арттыра. Сер булмаса, Узган ел Парижда булдым. Мәктәптә укыганда әти-әнием белән Лондонга барган идек. Төркиягә баргач, Анкарада булдык. Мисыр башкаласы Кахирәне күргәнем бар. Сәяхәтче икәнсең. Минем әле Нью-Йоркны, Римны, тагын бик күп шәһәрләрне күрәсем килә. күп калмаган инде.